Казанда 21-нче гасыр лидерларын сайлыйлар. Башкалабызда балалар һәм яшьләр иҗтимагый оешмалары активистлары һәм җитәкчеләрен бөтен Россия конкурсы ачылды. Алда аларны конкурс сынаулары көтә. Катнашучыларны һәм кунакларны Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. Ул иҗади идеяларны һәм проектларны тормышка ашыруда яшьләргә уңышлар теләде. Вся Россия собралась сегодня в лице самых талантливых, молодых, перспективных, подготовленных, небезразличных молодых людей в Казани. Конкурста 500-дән артык катнашучы катнаша. Алар 65 төбәктән, һәр берсе монда килде үз проекты, үз идеясы белән барлык катнашучылардан иң көчле 20-сен билгеләргә тиешләр һәм президент карары буенча һәр бер җиңүче ул 50 000 сумлык грантка ия булачак.